Жеңүү күнү алдынан районда Бийик Ватан сугушунда катнашуучу ветерандарга бүлөклөр тапшырдылар. Әлбәттә, барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәп. Поздравить вас с наступающим праздником. Пожелать вам здоровья, всего самого-самого наилучшего. Угощайтесь. Дай Бог здоровья вам. 92 яшьлек ветеран Михаил Козлов әйтүенчә, ул десант гаскәрләрендә хезмәт иткән. 40 тапкыр парашют белән сикергән. 6 ел ярым хезмәте дәвам иткән аның. 9 майда ветеран тагын бер бүләк алган. Яшәгән йорт янына җиңү эмблемасы белән бәйрәмчә бизелгән автомобиль килеп туктады. Бәйрәмнәр белән сезне! Менә сезне котларга дип килдек, әзрәк шунда гына басып. Район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре шулай итеп ветеранны җиңү көне белән тәбрикләделәр. Барлыгы районда Бийик Ватан сугышында катнашкан 12 кеше яши. Шулай ук Бийик җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан районның 3 авылында зур онлайн концертлар оештырылды. Концерт 1 сәгать чамасы барды. Аны социаль шелтәдә 4000-га якын кеше карады. Мондый форматта концерт беренче тапкыр үткәрелә. Действительно, концерт первый раз такой, и поэтому для нас это как-то необычно. Конечно же, хотелось это все показать масштабно, всех, так как участников очень много, очень талантливых, нашим дорогим ветеранам показать концерт. К сожалению, в таком формате показываем, но хотя бы так. Отделом культуры Пестричинского муниципального района Республики Татарстан мы коллективно приняли решение. Именно в преддверии 9 мая мы празднуем День Победы. В этом году, сами знаете, так получилось, юбилейная дата, но мы все равно, не унывая, с большим творческим потенциалом, творческими коллективами подготовились к этому мероприятию. И вот на данный момент, на сегодняшний день, в районном доме культуры, Шалинском сельском доме культуры и деревне Крашсарда проходят у нас онлайн-концерты.